Ибн Умар радыяллаху анх көннәрдән бер көрле моның янына бер кеше килә. Әйтә: "Эй Абу Абдуррахман ди. Абдуллах ибн Умар, бу Умар ибн Хаттабның улы, зур галимнәре безнең берсе, машалла. Эй ди Абдуллах ди, Абу Абдуррахман, мин сине Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен яратам ди." Һәм Абдуллах ибн Умар әйтә: "Менә шаһадат китер ди. Мин сине Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен ди күрә алмыйм ди." Теге аптырап китә: "Я Абу Абдуррахман, нәрсәгә ди, ни өчен ди?" Чөнки син азанны әйткәндә моңланып әйтәсең, һәм аның өчен акча аласың ди. Ягъни син азанны җырлап әйтәсең, һәм аның өчен акча аласың ди. Субханалла. Карагыз, менә сахабаларыбызның аңлавы. Ягъни азан әйткәндә син җырларга тиеш түгел. Син моңланырга тиеш түгел. Син татар макамына хас теге мелизматикалар ниләр белән моны җырларга тиеш түгел. Кемдер әйтергә мөмкин: "Менә бит гарәп илләрендә бит җырлыйлар. Мәккәдә, Мәдинәдә бурма төрле мелизматикалар ниләр белән. Менә бит без нәрсә дибез? Мәккәдә дәлил түгел, Мәдинәдә дәлил түгел дибез." Һәм галимнәр моны хупламый. Менә Шейх Валидның бер дәресендә язмасы бар. Теге дәрс бергәннән соң азан әйтәләр, һәм бер кеше инде теге азан әйтә инде. Шул теге мелизматиклар дип бурмалар. Шейх Валид дәрсен соң әйтә: "Нәрсә бу ди? Нигә кирәк бу ди? Нәрсә кирәк бу ди? Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ашһаду ан ла илаха илляллаһ." Мәчәйдә мин мәшлай ди, кыскача гына нәрсәгә сиңа бу мелизматикалар дип теге кешеләрне дә көлдертеп нитеп, шундый бер насихат бирә инде. Эй мөхтәрәм җәмәгать. Менә сиңа чётки урыш әйтми. Әйе, матур әйтергә кирәк, ләкин матур әйтү бит ул җырлау түгел. Җырлау түгел. Әле моны шоуга әйләндерәләр, субханалла. Нәрсә ул азан? Азан ул намазга чакыру, субханалла. Менә шуның сүзләренә карагыз: "Хайя алас салах, хайя алал фалах." Әйдәгез, намазга чыгыгыз, котылырга чыгыгыз. Менә шуны шоуга әйләндереп бетерәләр дә, субханалла. Нинди генә булмасын, нинди генә мәҗлес булмасын, хәтта туйларда да, субханалла, бер матур итеп бер җырчы чыгып баса да, китә инде 5 минут буе азан, субханалла. Тукта, гафу итегез, бу намаз вакыты кирдеме соң? Сез безне намазга чакырасызмы? Юк, без бу шушы мәҗлесне мөхәддәс азан белән башлыйбыз. Каян килә ул? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, мәсәлән, никах укырга килгән булган. Никахка килгәнгә сахабаларыбыз башта. Так, мөхтәрәм җәмәгать, никахка җыелдыкмы? Ярайды, бисмилlah. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип башлаганмы соң, субханалла. Берәр төрле бәйрәм уза, берәр нәрсәдә, берәр яшь кенә бала чыга да азан әйтә. Сабантой үдә авылда башта хәзрәт чыга да азан әйтә. Субханалла. Сез бутамадыгыз малай булай. Менә бу нәрсәдән килә ул, мөхтәрәм җәмәгать? Гыйлемсезлек. Матур бит. Менә бит видеодан күрсәттеләр. Менә бит ни, теге түбәтәйлек кеше шулай эшләде. Менә бит хәзрәтләр хуплый бит. Менә безнең районда да, мәдәният сараенда шундый шәп концерт булды, машалла, азан әйтү буенча. Җырладык та, бидек тә, шундый нашитлар булды. Бәләкәй балалар азан әйттеләр, ярыштылар, тегесенеңсе. Менә теге районда булды. Менә бу районда булды. Менә теге районда булды. Бу авылда булды. Декада булды. Концерт әле безнең бит хәзрәтләр инде шунда утырды. Жюри булып утырды, тегесенеңсе. Утырса нисә. Монда тагын бер нәрсә бар. Азан әйтергә өйрәтү дигән төшенчә бар. Һәм әйткәнемчә инде төрле шоу ясап, концерт ясап, татарча булсын дип, теге җыр стилендә теге мелизматикалар нәр белән бизәү мәсьәләсе, мөхтәрәм җәмәгать. Азанны әйтергә өйрәтергә кирәк. Чөнки күп кешеләр азанны дөрес әйтми. Күп кешеләр, хәтта хәзрәт кешеләр, хәтта мәдрәсәдә укыган кешеләрнең азаннарын ишетәсең, субханалла, дөрес әйтелми. Игътибар итәргә кирәк. Бик игътибар. Ялтмасам, Ризаэттин Фәхретдиннең сүзләре бар. Манарага менеп азан әйткәнче иман әһле ди, манарага менеп азан әйтеп төшкәч кафир ди. Ни өчен? Менә шунда азандагы сүзләрне дөрес әйтмәү сәбәпле. Мәсәлән, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Бу субханалла бөтен күфрлек сүзе. Аллаһ дип әйтсәң, бу дигән төшенчә бу вопросительный знак.
Нәрсә бу? Аллаһу акбар дип әйткән. Әллә Аллаһ шуннан да бөекмени? Әллә Аллаһ шуннан да бөекмени? Дип әйтә субханалла. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар дип әйтте икән субханалла. Субханалла булды күферлек сүзләре. Сез Аллаһның бөеклегендә шикләнәсеңме? Әйсе Аллаһу акбар. Хата. Янәсе Аллаһ ул барабаннар дип әйтә. Әйсе сузалар ашһаду алла. Инде кай китте? Ашып кара гарәпчә вариантын. Каянда? Ашһаду. Ашһаду. Шуңа күрә өйрәтү кирәк. Өйрәтәсез икән, балалар ниләрне әлхәмдүлилләх. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, моннан шоу ясап, моннан концерт ясап, моннан ни ясап. Менә Аллаһ Тәгалә разый булсын диләр. Инде Аллаһ Тәгалә разый булсын. Субханаллаһ. Җырлап биеп, шоу ясап. Кайбер илләрдә субханаллаһ хәтта оркестрлар бар, хор бар. Куръан укыйлар шулай субханаллаһ. Малайзиямы неме интернетта күргән бар. Менә хор 80-90 кеше сәхнәдә субханаллаһ тигәндә ни? Икетәләр тигәндә. Аузу билләh. Концерт. Куръан аятләреннән. Бик игътибар итәргә кирәк. Азанга дип әйтик, тошулай дөрес әйтелеш, дөрес әйтелергә итәргә тиеш. Һәм менә тагын бер нәрсәгә генә күп кешеләр азан әйткәндә менә Аллаһу акбара, Аллаһу акбар. Аллаһу акбара, ничәләр? Субханаллаһ миндә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбара дип тәм. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Юк, шуңа Аллаһу акбару кирәк. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әгәр кушып китәсең, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип әйтелми, бу бөтенләй икенче мәгънә бирә, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә менә интернетта бар Руслан Маликов Абу Ясинның язмасы, азан әйтү дәресләре. Менә шуны карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, YouTube'та. Бик грамотный, бик матур итеп аңлата. Шулай итеп азанны да кузгаттык һәм Ибн Умар нәрсә дип әйтте теге кешегә? Мин сине Аллаһ ризалыгы өчен мин сине күрә алмыйм диде. Азанны моңлап әйткәнең өчен, җырлап әйткәнең өчен диде. Матур итеп уку һәм җырлап әйтү арасында аерма бар, мөхтәрәм җәмәгать. Матур итеп әйтергә, матур итеп, ягъни ничек? Мисал өчен коры да булмасын, ни дә алмасын. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Мисал өчен. Ашһаду ан ла илаһа илляллаһ. Коры түгел бит. Теге. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ашһаду дип коргына түгел бит. Менә шулай гына. Теге җайлыгына, матургына дип әйтик, янда кар урманнарны сузып түгел. Кар урманнарны сузып түгел.